بسم الله إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد عالمنا يقطن باريتب Şuşa alemlerge her daim özünün rahmetin, nimetin bizlerge birip duruşu, bu dünyanın hem ahiretinin hocası, kıyamet gününün birden bir parçası, Rabbimiz Allah Subhanahu ve Teala'ga barcha maqtov ve hamdlarimiz bulsun. Hem Allah Subhanahu ve Teala'dan şuşa yerlerge rahmet etib jiberilgen kişilerinin ve hem de peygamberlerin en yaxşısı, Peygamberimiz Muhammed ibn Abdullah sallallahu aleyhi ve sellemge ko'ngil to'ridan chiqqan salovat shariflarimiz bo'lsin. Ham Rasulimiz sallallohu alayhi va sallamdan shosha dinni bizga yetkazuvchi sahobalarga, tobiinlarga, tobiinlarga, zo'r imomlarimizga, zo'r olimlarimizga Alloh subhanahu va taolaning rahmati va hamd g'afurlari bo'lsin. Alloh subhanahu va taolo rahmati bilan bir kichkinagina kitobchiqqa to'xtalib ketasim kela. Ул 4 qoida deb atala. Ул шушы гакыйда өйрәнә торган фәннәрдән иң беренче өйрәнә торган китаплардан булып тора. Ул кичкенә генә китапчык. Әмма кичкенә генә китапчык булса дагы, анда бик күп файдалар, аның файдасы бик күп булып тора. Бу китапны авторы, бу китапны язучы ул Мухаммад ибн Абдул Вахаб. Кайбер кешеләр әйтергә мөмкиннәр, менә хәзерге вакытта бик күп таралды. Вахабитлар дип әйтү, кемнәр алар вахабитлар? Һәм андый сүз әйтергә ярыймы? Һәм шушы менә китапны язучы Мухаммад ибн Абдул Вахаб кем булып тора? Бик күп сүзгә тукталып киткәнче, нәрсәдер әйткәнче, безнең татар халкына мин уйлыйм, Ризаетдин Фәхреддин дигән галимебезнең әйткән сүзе җитә дип шуңа тукталып китәсем килә. Ризаетдин Фәхреддин Әл-Гаср Әл-Җадид дигән шул гәҗиттә 1906 елда чыгарылган 2нче санында 91нче битендә әйтеп китә. Көннәрдән бер көнне миңа үз улым килеп, әти кемнәр алар вахабитлар дип сорау бирде ди. Һәм мин ди ачуланып, син нәрсәгә үзеңә кирәкмәгән нәрсәгә керәсең дип әйткән идем ди. Әмма килеп чыкты ди, мәдрәсәдә аларга шундый сүзләр әйтә башлаганнар ди. Һәм мин аларның шушы китапларын укып, бик нәрсәгә туктадым ди. Бер сүзгә ди, вахабитлар Расулыбыз саллаллаху алейхи ва салламны инкар итәләр дип шулай дип язылган аларның китапларында ди. Әмма әйтеп китәргә кирәк ди, шушы менә безнең җирлектә яисә башка җирләрдә дәгән кешеләр мәсәлән ниндидер фирканы сүгәләр, ниндидер нәрсәне начар итеп әйтәләр. Әмма әгәр дәгән тикшерә башласаң, сораша башласаң, аларда беренчедән бик әз мәгълүмат булыр. Һәм икенчедән кешеләр үзләре дөрес аңламыйча даган нәрсә әйтәләр, шулардан кабатлап торалар. Әмма әйтеп киткәндә Мухаммад ибн Абдул Вахаб дигән галим шул Арабның Ән-Наҗд дигән җирлегендә туа, шунда гыйлем ала һәм башка җирләргә гыйлем алырга бара, Мәдинәгә, Мәккәгә, Иракка, Йәмәнгә, шулай итеп гыйлем ала һәм кайберләре вахабитларны ниндидер яңа фирка дип әйтәләр. Әмма дә әйтеп китәм ди, вахабитлар диндә ниндидер бер фирка түгелдер. Аларның төп максатлары ислам динен әүвәлге рәвешенә кайтару гынадыр. Ничек итеп динне Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллям һәм аның сахабалары тоткан дингә ди. Һәм дингә керткән бөтен яңалыкларны, бидгатьләрне калдыру ди. Шунлыктан аларның гакыйдәсендә безнең сәләфләребезнең гакыйдәсенә каршы килә торган бер нәрсә дә юктыр ди. Фикхта алар Әхмәд ибн Ханбал мәзһәбендәдер. Шуңа күрә аларны Мөхәммәдне саллаллаху алейхи ва салламны инкар итәләр дигән сүз дөрес түгел һәм бик зур ялгандыр алар турында. Алар киресенчә дөрес, пак шәригатьне тараталар. Һәм
тырышлык күрсәтәләр Рәсүлебез саллаллаху алейхи ва сәлләмнең хәдисләрен тормышта аштырырга. Алар шулай ук үлгән кешеләрнең каберләренә барып, алардан дуга сорау һәм алардан дуга сорарга ярамый диләр. Һәм аларга курбан чалырга, нәзир кылырга, дуга, алардан ярдәм сорау, шул каберләргә сәфәр кылырга, аларга манаралар, мавзолейлар төзү барысында тыялар. Менә алар нәрсәгә чакыра? Чөнки бу эшләр, амәлләр Рәсүлебез саллаллаху алейхи ва сәлләмдә вакытында юк иделәр һәм гыйбадәт итеп саналмый иделәр. Һәм шунлыктан кем дә кем гыйбадәтне Аллаһтан башкага багышлый, мөшрик була дип саныйлар. Шулай итеп Ризаетдин Фахретдин дигән имамыбыз, галимебез шулай итеп аңлатып китә. Һәм ниндидер яңа фирка түгел, фақат алар Рәсүлебез саллаллаху алейхи ва сәлләмнең диненә кайтырга, ничек итеп Рәсүлебез саллаллаху алейхи ва сәлләм һәм сахабалар динне тотканнар, шулай безгә динне тотырга кирәк дип кенә шундый нәрсәгә чакыралар. Ягъни динне чистартырга, бидгатьләрдән, ширклардан шушы нәрсәгә чакырырга гына дип Ризаетдин Фахретдин шулай итеп аңлатып китә. Шуңа күрә кешеләр шушы менә белмәгәнлектән нәрсәдер сүгү, нәрсәдер әрләү, ягъни бик куркыныч булып тора. Һәм әгәр дәгән кеше кайтып караса, ничек итеп менә Шейх Абдуразак Аль-Бадр әйтә, әгәр дәгән шушы Шейх Мухаммад ибн Абдул-Ваххабның китапларын укып карасагыз, аның үзеннән бер сүз дә юк, илля фақат һәр бер сүзне әйтә икән, аңа һәр вакытта дәлил бар. Берәр ни сүз әйтте икән, Коръәндә Аллаһ Субханаһу ва Тааля шулай дип әйтә. Тагын ниндидер сүз әйтә икән, Рәсүлебез саллаллаху алейхи ва сәлләм үзенең хәдисендә шулай дип әйтә дип һәр бер сүзен дәлилләй. Ягъни үзеннән бер нәрсә дә әйтми. Шуңа күрә аның китаплары әлхәмдүлилләһ дәлилләр белән тулган һәм әлхәмдүлилләһ, ягъни безнең динебезгә, динебезне чистартуга һәм безне шушы дөрес Рәсүлебез саллаллаху алейхи ва сәлләм сахабалар тоткан дингә кайтуга бик өлеш кертә. Һәм кемдә кайберләре кызганычка каршы безнең җирлектә шушы менә әл-вахабитлар, алар шушы менә терроризмга чакыра дип, яисә нидер нашарай берләргә, фиркаларга чакыра дип. Әгәр дә китапларыннан карасак, бер җирдә дәгән ул шушы терроризмга яисә кешеләрне үтерүгә бер нәрсә бер кайчан да чакырмый. Бу кызганычка каршы кайсы бер дингә каршы килгән кешеләр шушы нәрсәне кулланалар, яисә инде кеше белмәгәнлектән шундый сүзләр әйтә. Гыйлеме булар аркасында, белмәгәнлек аркасында. Әлхәмдүлилләһ, менә без әйткәнебезчә, без шушы китапларны алабыз, шәрх кылабыз, һәм шушы шәрхыбыз зур галимнәрнең шәрхенә таянган була һәр вакытта. Шушы менә 4 кагыйдәне шәрхен алабыз Шейх Салих Аль-Фаузан дигән галимнең. Ничек итеп Шейх Сулайман Ар-Рухайли әйтә, Шейх Салих Аль-Фаузан хәзерге вакытта иң зур галимнәрдән булып тора. Һәм ул безнең имамыбыз булып тора дип Шейх Салих Аль-Фаузанны шулай итеп мактый, һәм ул иң зур галимнәрдән булып тора. Һәм шушы китапның хәзер матнын укып китербез. Монда шейх башлап китә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ас'алуллаһул карим, Раббул аршил азим, ан ятаваллака фид-дунья вал-ахира, ва ан ядж'алака мубараkan aynama kunt, ва ан ядж'алака мимман иза у'тия шакар, ва иза убтулия сабр, ва иза аднаба истагфар, фа инна хаулаи thalath унванус саада. Монда әйтеп китә, Аллаһ Субханаһу ва Тааладан сорыйм, Гаршның Раббысыннан сорыйм, синең эшләреңне хәерле кылсын бу дөньяда һәм ахирәттә, һәм сине бәрәкәтле кылсын, сиңа бәрәкәт китерә торган булсын, кайда гына булсаң да, һәм сине шундый кешеләрне эшләсен. Кемгәдер кемгә нәрсә бирелә, ул шуңа шөкер итә. Һәм сине шундый кешеләрдән эшләсен. Әгәр дә сиңа авырлык, сынау килсә, син сабыр итә торган булсын. Һәм әгәр дәген син берәр нинди гөнаһ кылсаң, шул ук мизгелдә истигъфар кылсың. Чынлыкта менә шушы 3 әйбер ул чын бәхетнең асылларыннан булып тора дип, шушы менә матында шулай дип әйтелә. Һәм монда Шейх Салих Аль-Фаузан әйтеп китә, кагыйдә дигән сүз ул нык асыл дип тәфсир кылына. Ягъни, әгәр дә без кагыйдә дип әйтәбез икән, димәк бу асыл.
Һәм шушы асылга нәрсәдер булса да төзелә. Һәм шушы менә кагыйдә дигән бу сүз, димәк, бу безнең динебездә кагыйдә. Һәм без әйтеп киткәнебезчә, шушы кагыйдә асыл булгач, безнең динебезнең асылы ул тәүхид. Һәм шушы менә 4 кагыйдә ул тәүхидне өйрәнә, һәм тәүхиднең капма-каршысын ширкне өйрәнә. Өйрәнелә ни өчен? Шушы ширкка батмас өчен, шушы ширктан ерак булыр өчен. Һәм әйткәнебезчә, шушы менә безнең тәүхидкә бөтен динебез төзелә. Әгәр дә кешенең тәүхиде дөрес түгел икән, димәк, диннең аның төзелеше шулай дөрес түгел. Әгәр дә инде тәүхиде дөрес икән, димәк, диннең асылы дөрес, һәм шунлыктан шул кешенең дине дәген дөрес булып тора. Һәм шулык башлап китә Шейх Салих Аль-Фаузан. Шунлыкта менә шушы 4 кагыйдә дигән китап, ул шушы тәүхидне өйрәнүгә кагыла һәм ширкне белүдә кагыла. Һәм искәрмә әйтеп китә, шунлыкта безгә дә ваҗиб булып тора ди, фарыз булып тора ди, безнең акыйданы өйрәнергә һәм кайтарырга һәр вакыт китапка, ягъни Коръәнгә һәм сүннәткә, Расул саллаллаһу сүннәтенә кайтару ваҗиб булып тора һәр вакытта. Кемдер әйтергә мөмкин? Менә мин шундый акыйдада, шундый кешенең акыйдасында, кемдер әйтергә мөмкин? Менә мин шундый фирқаның акыйдасында дип, юк, без әйтәбез, без акыйдабызны һәр вакытта кайтарабыз Коръәнгә һәм сүннәткә. Шундыктан һәрбер безнең әйткән сүзләребез, һәрбер безнең алган әйберләребез дәлилләргә таянырга тиеш. Һәм бигрәк тәгән шушы бүйек әйберләрне өйрәнгәндә, ул тәүхид һәм аның капма-каршысы ширкне өйрәнгәндә, һәр вакытта даган без дәлилләргә кайтырга тиешбез. Дәлилләргә таянып сүзләребезне әйтәбез икән, һәр вакытта дәлилләргә таянырга тиешбез. Һәм әгәр дәгән син шушы 4 кагыйдәне белсәң ди, сиңа ди җиңел була шушы тәүхидне аңлау. Ни өчен? Шушы тәүхид белән генә бөтен пәйгамбәрләр җибәрелгән. Расулullah саллаллаһу алейһи ва саллям шушы тәүхид белән җибәрелгән. Әгәр дә син шушы 4 кагыйдәне аңлыйсың икән, сиңа шу диннең асылын аңлау җиңел була. Һәм шулай ук, шушы менә син 4 кагыйдәне аңлыйсың икән, сиңа ширктан ерак булу, ширкны белү шулай ук җиңел булачак ди. Һәм кайберләребез безнең шушы динне өйрәнә башлагач, бик читрекле иттереп өйрәнә намазны, зәкатны, уразаны, башка гыйбадәтләрне барысына өйрәнә, аларны өйрәнү ваҗиб булып тора. Әмма шул вакытта аңларга кирәк ди. Әгәр дәгән кеше намазын яхшы белә икән, зәкатны яхшы итеп дөрес итеп кыла икән, уразларны дөрес итеп тота икән, ягъни бөтен гамәлләрне дөрес итеп эшли икән, әмма тәүхидне белми икән, тәүхидтә хаталары китә икән, яисә кай вакытта ширккә кирип китә икән, аның башка гыйбадәтләргә караганда шушы асылларны белмәү бик зур хата булып тора. Чөнки әгәр дә кеше шушы акыйданы аңламый икән, шушы тәүхидне белми икән, һәм кай вакытта ширккә кирип китә икән, аның башка гыйбадәтләреннән файда да юк дип кайбер галимнәр әйтәләр. Чөнки кеше Аллаһтан башка кемгәдер нәрсәләр гыйбадәт кыла икән, яисә Аллаһтан башка нәрсәдер үзенең Аллаһы дип тота икән, бу инде зур динебездә иң зур гынах. Һәм Аллаһ субхана ва тааля гафу итмим дип, шулай итеп бу гынахтан безне кисәтә. Әгәр дәгән безгә һәм менә бу матында Шейх Мөхәммәд бин Вахаб безгә баштан дуга белән башлый. Әсәлуллаһ ал-азим, Раббул аршил азим, Раббул аршил кәрим, ан ятаваллака фи дунья вал ахира. Бу Шейх Салих Аль-Фаузан әйтә, бу ди бик матур, бик мөһим кириш сүз булып тора. Чөнки бу дуга ди шушы безнең шейхтан һәрбер үзенең гыйлемен, үзенең динен өйрәнүче талибул илмгә, ягъни шушы дин өйрәнүче студентка, һәрбер кешегә шушы дуга кылына, шушы зур галимнән ди. Һәм беренче әйтә, шушы синең бу дөньяда һәм ахирәттә эшләреңне хәерле кылсын Аллаһ Субханаһу тааля дип шундый дуга кыла. Шунлыкта бу бик зур мөһим дугалардан булып тора. Әгәр дәгән кешенең бу дөньяда
Алла Субхану Тағала хәерлегә китерә икән бөтен эшен, димәк, ул кеше бик бәхетле кешедән була. Чөнки аңа бу дөньяда нинди генә авырлыклар булсын, Алла Субхану Тағала эшен хәерлегә китерә икән, димәк, инде ул бәхетле кеше була. Һәм бигрәк тәген шушы ахирәттә бөтен гамәлләрен, эшләрен хәерлегә китерсен дигәч, димәк, ул шул кешегә мәңгелек җәннәт сорый. Мәңгелек җәһәннәмнән аны коткарырга бер Алла Субхану Тағаладан сорый. Һәм бу дөньяда хидаяткә һәм тәүфиq белән алып барырга Алла Субхану Тағаладан һәрбер үзенең динен өйрәнүче кеше өчен шундый дуа сорый. Һәм икенчесен әйтә: "Ва яджалака мубаракан айнама кун", кайда гына булсаң да сиңа бәрәкәт булсын. Ягъни бәрәкәт ди синең гомереңдә, бәрәкәт синең ризкыңда, бәрәкәт синең гыйлемеңдә, бәрәкәт синең эшеңдә, һәм бәрәкәт синең гаиләңдә, кайда гына булсаң да, нишәсәң генә, нәрсә генә эшләсәң дә, нинди эшкә генә керсәң дә, кайда гына булсаң да, сиңа Алла Субхану Тағаладан һәр вакытта бәрәкәт сорый, шундый дуа кыла. Һәм ул бәрәкәт, ул иң зур хәйрләрдән булып тора шушы дөньяда, һәм Алла Субхану Тағаладан бик зур фазилет булып тора. Һәм аннары соң әйтеп китә: "Ван яджалака мимман иза у'тия шакар", һәм сине шундый кешеләрдән эшләсен ди, әгәр дәген сиңа Алла Субхану Тағаладан берәр нинди ниғмәт килә икән, берәр нинди рәхәтлек килә икән, Алла Субхану Тағала ниндидер фазилет килә икән, син Алла Субхану Тағаланы шул ук мизгелдә шөкер иттең ди. Ягъни, чынлыкта Шейх Салих Фаузан әйтә, чынлыкта күп кешеләр ди, әгәр дәген берәр нинди ниғмәт килә икән аларга, берәр нинди рәхәтлек килә икән, киресенчә ди, инкар итәләр ди Алла Субхану Тағаланың шу биргән ниғмәтләрен. Һәм әйтәләр ди, менә мин нинди яхшы, менә мин ничек итеп эшләдем, менә мин нинди дәрәҗәгә җиттем. Шулай итеп үзен күтәрәләр ди. Әмма кеше, чын бәхетле кеше, әгәр дәген аңа шушындый яхшылык килде икән, шундый хәерлек килде икән, Алла Субхану Тағала ниғмәт килде икән, беренче очракта Алла Субхану Тағаланы шөкер итәргә тиеш. Чөнки бу ниғмәт сиңа күрсәтелгән, ул Аллаһтан гына. Алла Субхану Тағала гына сиңа шуны биргән. Һәм ничек Аллаһ Тағала әйткән әйтә: "Ла ин шакартум ла зиданнакум" ди. Әгәр дәген сез ди шөкер итсәгез ди, мин сезгә тагын да арттырырмын ди. Шуңа күрә шушы менә Алла Субхану Тағала шөкер итү, чын бәхетле кеше аңа хәерлек килә икән, ниғмәт килә икән, шул вакытта Алла Субхану Тағаланы шөкер итәргә тиеш. Һәм икенче, әгәр дәген аңа ниндидер авырлык, ниндидер сынау килсә, ул сабыр итә ди. Алла Субхану Тағала бу дөньяда кешеләрне сыный, һәр вакытта кешеләргә сынаулар, авырлыклар килеп тора. Һәм без бу дөньяда имтихан өчен, шушы менә дөньяны яшәп, ахирәттә нинди дәрәҗәгә ирешер өчен бу дөньяда бөтенебездә имтиханнар, сынаулар үтәбез. Ягъни сынаулар үтмәгән кешеләр юк. Алла Субхану Тағала әйтә, бу дөньяда һәрбер кешедәген сыналачак ди. Кемдер ачлык белән, кемдер курку белән, кемдер үзенең якыннары, туганнары үлү белән, кемдер шушы маллары кимү белән. Һәрбер кеше бу дөньяда нәрсә беләндер булса сынала. Һәм ниндидер, һәм чынлыкта ничек итеп Расул саллаллаху хадисендә әйтә: "Инна Аллаха иза ахабба каумен ибталахум", әгәр дә Алла Субхану Тағала берәр нинди кавымны яратса ди, аларны сыный ди. "Фәмән радия фәләху рида" ди. Кемдә кем риза була шушы сынаулар белән, кемдә кем Алла Субхану Тағала сабырлык кыла шушы менә авырлыклар белән, риза булды, аңа ди Алла Субхану Тағаладан ризалык булачак ди. Вәмән һәм кемдә кем ди ачулана ди, чынлыкта аңа ук шулай ук Алла Субхану Тағаладан ашу булачак ди. Һәм шулай икенче риваятта, икенче хадистә Расул саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: "Ва ағзамун наса балаан ал-анбия" ди, "Тумма ал-амсал фал-амсал" ди. Чынлыкта зур сынауга дучар булдылар, иң каты сынауларга булдылар алар пәйгамбәрләр ди. Шуннан соң аларга ошаган һәм аларга ошаган кешеләр ди. Карагыз,
Пәйгамбәрләр, алар Аллаһ Субханаһу ва Тааляның илчеләре шушы кавемнәргә. Әмма дә аңа карамастан, Аллаһ Субханаһу ва Тааляның иң яхшы кулларынан карамастан, Аллаһ Субханаһу ва Тааля нәрсә ди? Алар иң зур авырлыклар, сынаулар үтүчеләр, алар шул пәйгамбәрләр булдылар ди. Һәм шуннан соң аларга ошаган кешеләр ди. Ягъни бу пәйгамбәрләр, карагыз, Аллаһ Субханаһу ва Тааля шулай рәсүлләрне, пәйгамбәрләрне сынаган ди. Шуннан соң шәһидләрне, салихларны, ягъни изге кешеләрне, әүлияләрне, шушы диндә нык булган кешеләрне Аллаһ Субханаһу ва Тааля сынаган ди. Һәм алар барысыдан сабыр иткәннәр. Һәм сабыр иткән аркасында Аллаһ Субханаһу ва Тааля аларны югары дәрәҗәгә күтәргән. Әмма инде мунафиклар, алар киресенчә сабыр итмиләр һәм аларның шушы менә билгеләре булып тора, ягъни ризасызлык күрсәтәләр һәм сабырсызлык күрсәтәләр. Һәм шушы әйткәнебезчә, шушы менә дөнья безгә, һәрбер кешегә сынау булып тора һәм үзенә күрә бер имтихан булып тора. Кеше ничек аны үтә, ничек итеп шу дөньяны үтә, сабыр итәме, яисә сабырлык күрсәтмиме? Шуның белән бәйле аның киләчәк мәңгелек тормышы. Һәм өченчесе, ва иҙа әҙнәбә стагфар, әгәр дәгән берәр нинди гөнаһ кыла икән, ул шул ук мизгелдә Аллаһ Субханаһу ва Тааляга кайта истигъфар белән, тәүбә истигъфарлар белән. Чынлыкта Шейх Салих Аль-Фаузан әйтә, кеше әгәр дәгән гөнаһ кыла икән, һәм шул вакытта дуга, гафу, истигъфарлар сорамый икән, тәүбә истигъфарлар, һәм үзенең шушы гөнаһында дәвам итә икән, чынлыкта менә бу инде чын бәхетсез кеше булып тора. Әмма чын мөмин, мусульман, әгәр дәгән берәр нинди хатага дучар була икән, яисә ниндидер гөнаһ эшли икән, шул ук вакытта тәүбә истигъфар белән Аллаһ Субханаһу ва Тааляга якыная, тәүбә истигъфар кыла. Ничек итер Аллаһ Субханаһу ва Тааля Гимран сүрәсендә әйтә: وَالَّذِينَ إِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً أَوْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللَّهَ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ وَمَن يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ. Чынлыкта кем берәр нинди фахишат яисә үзенең нәфесенә зулымлык кыла икән, шуннан соң Аллаһ Субханаһу ва Тааля зикр итә һәм истигъфар кыла үзенең гөнаһы өчен. Һәм кем Аллаһтан башка шу гөнаһларны гафу итә ди. Ягъни кеше нинди генә фахишалык, нинди зулымлык эшләмәсен, нинди генә нәрсә гөнаһка батмасын, нинди генә хаталыкка батмасын, шуннан соң тәүбә истигъфар сорый икән бер Аллаһтан, Аллаһ Субханаһу ва Тааля аның гөнаһларын гафу итәм ди. Чынлыкта ди, Аллаһка мең шөкер ди, кеше ди, беренчедән әйтеп китәргә кирәк ди, кешеләр мәгъсум түгелләр, ягъни кеше хатасыз түгел. Ниндидер кеше, нинди генә булмасын, ул бәрібір хаталы. Ягъни хатасыз кеше юк, һәм кеше кайчанда булса бәрібір хаталарга дучар була, ниндидер гөнаһка кирип китәргә мөмкин. Әмма Аллаһ Тааля рәхмәте ди, һәр вакытта да безгә шушы тәүбә ишеге ачык үлгәнчегә кадәр. Шушы Аллаһ Субханаһу ва Тааля безне әйтә һәр вакытта үзенең аятларында, кеше нинди генә кылмасын, әгәр дәгән гафу истигъфар кыла икән, Аллаһ Субханаһу ва Тааля гафу итә дип, шундыйрак мәгънәдә шул аятларда һәр вакытта әйтә. Һәм бу Аллаһ Субханаһу ва Тааля безгә иң зур ниъмәтләрдән булып тора. Кеше ничек кенә хаталанса, нинди генә хата гөнаһ эшләсә дәгән, һәр вакытта да Аллаһ Субханаһу ва Тааля кайта ала, һәр вакытта дагы шушы менә тәүбә ишеге безгә ачык, һәм бу иң зур ниъмәтләрдән булып тора. Әмма шайтан кешене кутыртырга мөмкин. Сиңа нинди тәүбә булсын инде дип, кешене шушы менә Аллаһка кайтуда кешене ерагайтырга мөмкин. Әмма чын бәхетле кеше һәр вакытта да белергә тиеш. Тәүбә ишеге һәр вакытта да ачык, һәм һәр вакытта да бер Аллаһ Субханаһу ва Тааля генә тәүбә истигъфар сорарга кирәк. Менә шушы без әйтеп киткәнчә 3 әйбер, ул нинди әйберләр? Кемгә ниндидер ниғмәт бирелә икән, ул шөкер итә. Әгәр дә кешегә берәр нинди авырлык, сынау килсә, ул сабырлык кыла. Һәм әгәр дә кеше берәр нинди гөнаһлар кылса, тәүбә истигъфарга кайта. Менә бу чынлыкта чын бәхетле кешеләрнең сыйфатлары булып тора.
Һәм кеше менә шушы әйтелгән сыйфатларга сыйфатлана икән, ниндидер нәрсә бирелсә шөкер итә икән, авырлык килсә сабыр итә икән, һәм гөнаһлар кылса тәүбә истигъфар кыла икән, менә бу чынлыкта чын бәхетле кеше булып тора. Чын бәхетле кеше, чын бәхет менә шушы сыйфатлар белән генә сыйфатлана. Без һәр вакытта дагы ниъмәтләр, фазиләтләр Аллаһтан килгәндә, гөр Аллаһтан гына шөкер итәргә тиешбез. Авырлыклар, нинди генә сынаулар, авырлыклар килсә дә, Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә сабыр итәргә тиешбез. Һәм берәр нинди кеше хата, кимчелекләр, гөнаһлар эшләсә, бер Аллаһка гына һәр вакытта тәүбә, истигъфар кылырга тиеш. Һәм шуннан соң шейх дәвам итә: "И'лам аршадакаллаһу ли таатих анна al-ханифия миллата Ибрахим ан та'будаллаха вахдаху мухлисан лаху-д-дин, кама қала Аллаһу тааля: ва ма халақтул джинна вал инса илля ли'абудун." Һәм монда шейх дәвам итә: "Белди, Аллаһ Субханаһу тааля сине бер үзенә генә буйсыну белән алып барсын ди. Әл-ханифия дигән әйбер милләте Ибрахим, Ибрахим алейхиссаламның дине булып тора. Һәм ул нәрсә ди? Ан та'будаллаха вахдаху мухлисан лаху-д-дин. Ул ди бер Аллаһ Субханаһу ва Тааляга генә гыйбадат кылу ди, бер үзенә генә. Һәм шушы диндә ихлас булу ди. Ничектер Аллаһ Субханаһу ва Тааля Куръан кәримә әйтә: "Ва ма халақтул джинна вал инса илля ли'абудун." Мин кешеләрне һәм җиннәрне бары тик бер миңа гына гыйбадат кылырга яраттым дип Аллаһ Тааля Әд-Дарият сүрәсендә шулай дип әйтә. Анда Шейх Салих Әл-Фаузан әйтеп килә: "Әл-ханифия" у дигән сүз ди, ханиф сүзеннән алынган ди. Әл-ханиф дигән сүз, ягъни бер Аллаһка гына гыйбадат кылучы һәм бер кайчан дагы Аллаһ Субханаһу Тааляга ширк кылмаган кеше булып тора ди. Һәм ул ханиф дигән сүз, без әйтәбез, ханифия милләте Ибрахим, Ибрахим алейхиссаламның дине ди. Ибрахим алейхиссалам ул бер Аллаһ Субханаһу Тааляга гына гыйбадат кылучы пәйгамбәрбез булды. Һәм ул пәйгамбәрләрнең аталары булып тора. Һәм ул Аллаһ Субханаһу Тааляның яраткан кулы, халиле булып тора. Һәм Ибрахим алейхиссаламның шу дине ул бер Аллаһка гына гыйбадат кылу һәм бер кайчан дагы бер кемгә дә гыйбадат башка кылмау, ягъни ширктан ерак булу. Һәм монда ан та'будаллаһа мухлисан лаху-д-дин, ягъни шушы динендә ихлас булу, мухлисан лаху-д-дин дигән сүз, ягъни ширктан ерак булу. Чынлыкта, әгәр дә гыйбадәткә ниндидер ширк керә икән, нинди генә ширк булмасын, ул аны юкка чыгара. Шуңа күрә гыйбадат дөрес булмый, әгәр дә анда ниндидер ширк булса, зур булсын, яисә кеше булсын, шул вакытта гыйбадат инде дөрес булмый ди. Һәм ничектер Аллаһ Тааля Куръан Кәримдә әйтә: "Мин җиннәрне һәм кешеләрне бары тик миңа гыйбадат кылырга гына яраттым." Ягъни шушы я'будун дигән сүз, бер Аллаһка гына гыйбадат кылу, ягъни бер Аллаһны гына гыйбадатта бер итеп тоту, ягъни ювахидун, ягъни бер Аллаһ Субханаһу ва Тааляны гына гыйбадатта бер илаһ итеп тоту. Бүтән гыйбадатларыбыз бер Аллаһ Субханаһу ва Тааляга багышланырга тиеш. Һәм нинди генә ширклар булмасын, кешеләр нинди генә каберләргә булсын анда, нинди генә изге суларга, нинди генә изге кешеләргә гыйбадат кылалар икән, бу инде шушы динне юкка чыгаручы зур гөнаһлардан булып тора. Һәм шушы менә бер Аллаһка гына гыйбадат кылу, моңа һәрбер кешеләргә ваҗиб булып тора. Һәрбер кешеләргә бер Аллаһка гына гыйбадат кылу, һәрбер бу Аллаһтан әмер булып тора. Шуңа күрә шушы менә бер Аллаһка гына чакыру, менә без әйтеп киттек, Ибрахим алейхиссалам аның шушы менә дине ханифия дидек. Һәм Ибрахим алейхиссалам әйтеп киттек, шушы бүтән пәйгамбәрләрнең атасы булып тора. Һәм белегез ди, чынлыкта һәрбер пәйгамбәр, нинди генә пәйгамбәр килмәсен, нинди генә рәсүл килмәсен, алар һәр вакытта чакырдылар бер тәүхидкә. Һәм һәр вакытта чакырдылар кешеләрне ширкне калдырырга, ширктан ерак булырга. Ничектер Аллаһ Субханаһу ва Тааля Ан-Нахл сүрәсендә әйтә: "Ва лaqad бa'athna fi kulli ummatin rasula
أن يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Biz dey har bir payg'ambarlarni shu ummatlarga jibardik dey. Har bir ummatga, har bir nindigina kishilar oldin yashamasin, ularga rasullar jibarildi dey. Hammalarning aytadigan so'zlari narsa edi dey? An ya'budulloh, bir Allohga ibodat qiling'iz, wajtanibut tag'ut, ham tag'utlardan yiroq bo'ling'iz. Ya'ni tag'utlar Allohdan boshqa ibodat qilina turgan nindigina narsa bo'lsin, shulardan yiroq bo'ling'iz deb har bir payg'ambar shuni aytadigan bo'lgan. Nindigina payg'ambar bo'lmasin. Adam alayhisalomdan boshlab Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vaqtiga qadar, Rasululloh sallamning payg'ambarimiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga qadar har bir payg'ambarlar shu osilga chaqirganlar. U bir Allohga ibodat qiluv, ya'ni tavhidga, ham tog'utlardan, shirklardan barisidan da yiroq bo'luv butun payg'ambarlarning shu da'vati bo'lib turadi. Ham shayx shu yerda davom etadi: فإذا عرفت أن الله خلقك لعبادته فاعلم أن العبادة لا تسمى عبادة إلا مع التوحيد، كما أن الصلاة لا تسمى صلاة إلا مع الطهارة. فإذا دخل الشرك في العبادة فسدت كالحدث إذا دخل في الطهارة. هم شيخ من دا bir ortli kela, ya'ni har bir aybirni bir ortli aytib ketdi. Ham aytamana sen bilding dey, Alloh subhanahu va taolo seni g'ibat uchun yaratdi dey. Ya'ni biz aytib ketdik, har bir kishilarni, har bir jinlarni Alloh subhanahu va taolo anga g'ibat qilishni yaratdi dey. Hamda shayx shundan so'ng aytib ketdi, agar degan endi sen bilding ekan, Alloh subhanahu va taolo seni g'ibat uchun yaratdi ekan, bil dey, g'ibat dey, durust etib g'ibat deb sanalmaydi, illa magar tavhid bilangina dey. Ya'ni g'ibat durust bo'la, durust ibodat deb sanala, agar degan anda tavhid bor, ya'ni bir Allohga g'ana ibodat qilinar ekan. Nishi gittiribdi namoz bizning durust namoz deb sanala, agar degan kishi tahorat olar ekan. Ya'ni agar bir kishi kelar ekan namoz o'qirga, men tahoratsiz deb, men namoz o'qidim deb biz narsa deymiz? Ya'ni sening shusha o'qigan namozing durust tugul, chunki sen tahoratsiz o'qisin. Ya'ni tahorat ol namozning şartlarından bo'lib turadi. Ham shulay ham uchinchidan aytib ketadi shayx, fa idza dakhala shirk fil ibada fasadat. Ham bildi, agar degan ibodatga shirk kirdi ekan, ya'ni shu ibodat Allohdan boshqa kimgadir boshqa bag'ishlangan ekan, uldi yo'qqa chiqadi. Shu ibodat durust ibodat deb sanalmay, ya'ni bu ibodat deb sanalmay, ham bu ibodat qabul bo'lmay, agar degan anda shirk bo'lar ekan deydi. Nishi gittiribdi, masalan kishi biror qo'y badrafga borar ekan, aning shuluq vaqtda tahorati buziladi. Ya'ni tahorati durust bo'lmay, agar degan u badrafga borar ekan. Hammada shulay shunday yo'q. Ya'ni chog'ishtirilib kelar, shulay yo'q, agar de kishi o'zining g'ibatida shirk keltirar ekan, Allohdan boshqa kimgadir bo'lsa bag'ishli ekan, shulay yo'q, aning shushi g'ibadati yo'qqa chiqadi. Ham Shayx Solih al-Fawzon bunda anlatib ketadi. Biligizdi, kishilar bu dunyoga borliqqa ketilmaganlar oshar uchungina, yeysa ishir uchungina, yeysa shu dunyoda har vaqt yol etib, oyoq ko'tarib yotirga, shuning uchungina kishi bu dunyoga borliqqa ketilmagandi. Yeysa qo'ybilar aytalar, bog'lar ustirga, shuning uchun hatto hayvonlar bu ishlarni ishlaydilar. Ammo kishi Alloh subhanahu va taolaning eng ko'rkam qullari, u ular zo'rroq maqsad uchun yaratganlar. U bir Allohga ibodat qilar uchun yaratganlar. Hamisha getirib shu oyatlarda Alloh subhanahu va taolo davom etadi: "Va ma xalaqtul jinna val insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqi va ma uridu ay yut'imun." Shundoqda men kishilarni ham jinlarni menga ibodat qilarga yaratdim. Hamin so'ramim, tilamim ulardan nindir rizq. Hamin ulardan tilamim, ular meni oshatsınlar uchun deb Alloh taolo shunday deb aytadi. Ya'ni bunda Shayx Solih al-Fawzon aytadi, Alloh subhanahu va taolo u oshatuvchidir. Ammo u oshatilmaydi. Ya'ni angadi oshavda u muhtoj tugildi. Ham u butun shu aybirlardan, muhtojlik aybirlaridan barsindan pak, chista bir narsaga da muhtoj tugildi. Ham shu bilan ibodatga Alloh subhanahu va taolo seni amr etdi ekan,
сен шушы кемдер булса шушы гыйбадәтне кылмый икән, Аллаһка бер нинди зарар да китерми ди. Киресенчә, үзенә генә зарар китерә ди. Һәм бел ди, шушы менә син гыйбадәт кылуың ди, бу ди синең файдаң өчен ди. Аллаһ Субханаһу Тааля бер ни файда даган, бер ни ризык даган, бер ни дигән ашау ишү дигән килми, һәм Аллаһ Субханаһу Тааля бу белән барсыннан да пак, Аллаһ Субханаһу Тааля шушы белән барсыннан да үстен, Аллаһ Субханаһу Тааля бер дигән шушы беләргә мохтаҗ түгелдер. Шушы менә син гыйбадәт кылуың синең ахирәттә хәерле булуың, бәхетле булуыңмы, яисә хәерсез булуыңмы белән бәйле генә диде. Һәм шундыйда һәм син белдең, Аллаһ Субханаһу Тааля сине гыйбадәт өчен яратты, һәм синең гыйбадәтең сахих һәм дөрес булсын өчен белергә кирәк, шушы синең гыйбадәтең белән Аллаһ Субханаһу Тааля разый булырга тиеш. Гыйбадәт ул безнең ике шартка бәйле ди. Беренче шарты, шушы гыйбадәт дөрес була, әгәр дәген ул Аллаһ Субханаһу ва Тааляга генә ихластан кылына, Аллаһ ризалыгы өчен генә. Әгәр дә гыйбадәт Аллаһ ризалыгы өчен кылына икән, Аллаһ каршында ихластан гына кылына икән, шул вакытта гына шушы гыйбадәт дөрес була. Әгәр дәген инде кеше ихластан кылмый икән шушы гыйбадәтне, һәм шушы гыйбадәттә ниндидер башка аның ниндидер максатлары икән, яисә шушы гыйбадәтне башка нәрсәгә багышлый икән, башка ниндидер үлгән кешеләрдән, яисә ниндидер каберләрдән, яисә ниндидер путлардан, ниндидер сыннардан, ниндидер йорт хуҗаларыннан, су хуҗаларыннан нәрсәдер сорый икән, бу инде гыйбадәт дөрес булмый, чөнки ул Аллаһтан ихлас рәвештә түгел иде, Аллаһка багышланган гыйбадәт түгел иде. Һәм икенче шарты ул Рәсүлебез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сөннәтенә иярү, нинди генә гыйбадәт булса дагын. Нинди генә гыйбадәт булса дагын, әгәр дә шушы гыйбадәтне Рәсүл саллаллаһу эшләмәде икән, димәк ул гыйбадәтне эшләргә ярамый. Һәм шулай ук Рәсүлебез саллаллаһу алейхи ва сәлләм ниндидер булса гыйбадәт эшләде икән, безгә дәген шушы гыйбадәтне Рәсүлебез саллаллаһу алейхи ва сәлләм эшләгәнчә эшләргә кирәк. Кеше килде дәген мәсәлән, мин ди 6 фарыз намаз укый торган булам ди. Алай яхшырак бит инде ди. Без нәрсә дибез? Ярамый алай эшләргә, чөнки Рәсүлебез саллаллаһу 5 фарыз намаз гына бар дип әйтте. Һәм 5 фарыз намаз гына укый иде. Һәм шигитер Рәсүлебез саллаллаһу әйтә үзенең хадисендә: "Мен амила амалан лейса алейхи амруна фахуа радди." Шигитер Имам Муслим риваят иткән хадистә әйтә, кемдә кем ниндидер булса гамәл эшли икән, һәм шушы гамәлгә бездән бернинди әмер юк иде, ягъни бернинди дәлилләр дә юк иде, шушы гамәл кире кагыла, ягъни кабул ителми. Шулай Бухари һәм Муслим риваят иткән хадистә: "Мен ахдаса фи амрина хада ма лейса минху фахуа радди." Кемдә кем безнең шушы динебезгә ниндидер яңалык кертә, һәм ул безне динебездә юк иде, шушы гамәл кире кагыла, кабул ителми. Шуңа күрә менә бу ике шарт, ихласлылык һәм Рәсүл сөннәтенә иярү, шушы гыйбадәтнең кабул була торган шартларыннан булып тора. Һәм шейх дәвам итә: "Фәидә арафта анна ширка идә халата ал-ибада афсадаха ва ахбата ал-амал ва сара сахибуhu min al-khalidin fi an-nar. عرفت أن أهم ما عليك معرفة ذلك لعل الله أن يخلصك من هذه الشبكة وهي شرك بالله الذي قال الله تعالى فيه إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء وذلك بمعرفة 4 قواعد ذكرها الله تعالى في كتابه." Әмінді шейх дауам ите: әгәр дәге син белдең икән, шушы ширк, Аллаһ Субханаһу ва Таалядан башка нәрсә гыйбадәт кылу, гыйбадәт белән кушыла икән. Кеше мәсәлән Аллаһка да гыйбадәт кыла, һәм кай вакытны мәсәлән ниндидер ширк кыла, мәсәлән ниндидер үлгән кешеләрдән сорый, дуалар сорый, ярдәмнәр сорый, шуларга сыена, нәзерләр кыла, корбаннар шала. Шушы гамәлне ди, шулай итеп шушы ширк кылу ди, юкка чыгара ди. Һәм шушы ширк әһелен, шушы ширкны эшләгән кешене мәңгелек җәһәннәмгә көтүче сәбәп булып тора ди. Шунлыктан ди, син бел ди, шушы ширкны белү ди, сиңа бик мөһим, бик кирәкле әмер булып тора, шушы ширкны өйрәнү ди. Бәлки Аллаһ Субханаһу ва Тааля сине шушы бәладән коткарыр ди, ул ди шушы ширк ди. Ничегедер Аллаһ Субханаһу Кур'ан-Кәримдә әйтә, Ан-Ниса сүрәсендә 48-нче аятта:
Шынлыкта Аллах Субхана ва Тааля аңа ширк кылуны гафу итмәсти. Әмма ширктан башка гөнаһларны кемгә тели, шуңа гафу итер. Һәм шушы менә кагыйдәләрне өйрәнеп, без шушы ширктан котылу юлларын һәм тәүхидне, ничек тәүхид дөрес, шуларны бергә өйрәнербез ди. Ул иншаллах шушы киләсе дәресләрдә булыр. Шушы менә 4 кечкенә генә кагыйдә. Иншаллах киләсе дәрестә өйрәнә башларбыз. Һәм шушы менә без тәүхидне өйрәнүбез, ул шушы диндә, ислам динендә иң зур гыйлем алуларга керә. Кеше үзенең бер Аллаһка гыйбадәт кылып яшәү өчен шушы ширклардан, гөнаһлардан, зур бидгатьләрдән кеше үзен айырып, шын бәхеткә ирешеп, шулай итеп яшәү кешенең төп максатларыннан булып тора. Һәм Аллаһ Субхана ва Тааля безне шушы гамәлләребезне ихластан кылсын. Безнең һәрбер кылган гамәлләребезне ихластан һәм Рәсүлебез саллаллаһу алейһи ва сәлләм сөннәтенә туры килә торган итеп кылырга насыйп әйләсен. Безнең барлык кылган гыйбадәтләребезне Аллаһ кабуллардан кылсын. Аллаһ Субхана ва Тааля безне хата кимчелекләребез булса гафулардан кылсын. Аллаһ Субхана ва Тааля безне ниндирәк гөнаһлар эшләсәк, Аллаһ Субхана ва Тааля безне гафу әйләсен. Аллаһ Субхана ва Тааля безгә нинди сынаулар җибәрсә, безне сабыр итүче әһелләрдән эшләсен. Һәм Аллаһ Субхана ва Тааля безне шушы тәүхидләрне белеп, тәүхидне нык тотып, шушы ширкны да аңлап, шушы ширклардан ерак булырга насыйп әйләсен. Һәм Аллаһ Субхана ва Тааля безне шу туры юл белән барыбызга насыйп әйләсен. Һәм үзенең вәгъдә иткән хисапсыз җәннәтләренә, үзенең вәгъдә иткән мәңгелек җәннәтләренә хисапсыз кирергә насыйп әйләсен. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля ант, астагфирука ва атубу илейк.